Бер бөек падишаһның берничә улы бар икән. Барысы да берсеннән берсе батыр, берсеннән берсе матур, әмма араларында берсе генә сәламәтлеккә зәгыйфь, кыска буйлы, кечкенә генә гәүдәле иде. Башкалары матур йөзлеләр, озын буйлы да булгач, аталары теге бичарага нәфрәт һәм оят белән карар иде. Үзе кебек бөек падишаһка тиң күрмәс, җае туры килгән саен кимсетер иде. Шулай кимсетүләрдән икенче бер улы түзә алмый. Атасына болай диде. Эй, бөек атам, падишаһым, акыллы тәбәнәк, надан озыннан яхшырак түгелмени соң? Һәр нәрсәнең кыйммәте күләменә карап йөрмидер. Мунча ташы бик эре, бәясе бер тәңкә. Энҗе бик вак, бәһасе 10 тәңкә дип белдерде. Падишаһның вәзирләре бу чагыштырудан көлештеләр. Аталары гына дәшмәде, уйга батты. Шуны белегез, гыйлем һәм мәгърифәт турында буйга һәм кыяфәткә генә карап хөкем йөртмиләр. Муса пәйгамбәр бер фәкыйрьне күрде. Ачтыр, ялангачтыр, моңсу карашын офыкка төбәп утырды. Фәкыйрь әйтте: "Әй, Муса галәйһиссәлам, теләк теләсәңче, Аллаһ Тәгалә миңа байлык бирсен. Бу фәкыйрьлегемә чыдар хәлем калмады", диде. Муса теләк теләп дога кылды. Кыска гына вакыт эчендә бу адәм баеп, ныгып китте. Бер кадәр вакыт үткәч, Муса пәйгамбәр аның белән тагын очрашты. Бер җирдә халык тупланган, шаугөр килә. Муса галәйһиссәлам аптырап, бу ни бу, ни тавыш булды дип сорады. Бу фәлән кеше кисәк кенә баеп киткәч, эчеп исерә башлады. Исерек чакта сугышып бер кешене үтергән. Аны хөкем итеп, хәзер җаза мәйданына алып баралар дип җавап кайтардылар. Муса хәйран калды. Кара әле син, уйламый теләк теләгәнмен лабаса дип үзен орышты. Теге адәм баеп китә алса да, акылы артмаган шул. Нәтиҗәдә байлыгыннан гына түгел, гомереннән дә колак каккан. Акылны акчага гына сатып алып булмый ди халык мәкале дә. Бер балыкчы агайның кармагына зур бер балык эләкте. Балыкчы ул балыкны тартып чыгара алмады, куәте җитмәде. Ә балык исә кармакны өзеп качты. Башка балыкчылар моны күреп әрләделәр һәм шелтәләделәр. Эй, ачык авыз, кармагыңа эләккән шундый зур балыкны ычкындырдың, диделәр. Агай аларга җавап итеп, Һәй, егетләр, миңа насыйп итмәгәч нишли алам? Балыкның да димәк гомере бетмәгәндер, диде. Балыкчы үзенә насыйп булмаган балыкны тота алмый. Балыкның әҗәле җитмәсә, кармакка эләккәч тә өзеп кача. Насыйп булмаган малны уйлап көенгәнче, киләчәк хакында уйлап сөен.